Bilimge umtuludan da zurrak batırlık yoktur dep yazıp kaldırgan Яңарыш чоры фәлсәфәчесе Тәҗрибәләр китабы авторы Мишель де Монтень. Исәнмесез, эфирда Билим дөньясы. Бүген без билимнәрнең олы тормышка озатуы һәм кичкенәләрнең дә зур батырлыклар кыла алуы турында сөйләшербез. Алдагы минутларда Сәясәт һәм авыл өчен кадрлар. Аграр университеты әйдә баручы белгечләр чыгаручы билим йортына ничек әверелгән? Кеше яшьтән үк полиглотлар ни өчен Лаеш районында полилингваль комплекс төзергә уйлаганнар? Игелекле эш кылу өчен яшь мөһим түгел. Кечкенә малай туган авылын ничек коткармакчы булган? Казан аграр университетында укыган Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов туган уку йортын кадрлар чыганагы дип атады. 40 ел элек ул үзе дә биредәге факультетларның берсен тәмамлый. Хәзер исә әлеге факультет механизация һәм техник сервис институты исемен йөртә. Университетның нәкъ шул бүлеге күптән түгел үзенең 70 еллык юбилеен билгеләп үтте. Шул вакыт эчендә институт илебезнең агрокомплексы өчен инженер белгечлеге буенча бихисап кадрлар әзерләп чыгарган. Биредә хәтта чын фәнни мәктәпләр дә булдырылган. Алар Россиядә генә түгел, чит илдә дә дан казанган. Уку корпусы аудиторияләренең берсендә Рөстәм Миңнеханов хәзерге көнгә кадәр югары уку йортында эшләп килүче мөгаллиме белән дә очрашты. Механизация институты һәм аграр университеты кадрларын ничек әзерли? Хәбәрчебез Мерсилә Искәндәрова белеште. Казан дәүләт аграр университеты механика һәм техник сервис институтының 70 еллык юбилее. Бәйрәм чарасына бик күп мәртәбәле кунаклар җыелды. Мы оказались на территории фермы 2. Здесь вот 5 лет нашей интересной жизни прошло, и, конечно же, мне очень приятно, что сегодня инженерный факультет отвечает всем тем современным вызовам, которые сегодня есть. То, что вот мы коротко прошли, посмотрели, работая с партнерами, организации не только обучения, так и повышения квалификации. Все эти вопросы, они, конечно же, очень востребованы, и инженерные кадры, они не только для агропромышленного комплекса. Те выпускники, которые прошли эту школу, они представлены по всей нашей стране. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Казан аграр университетын 1978 елда авыл хуҗалыгы механикалаштыру институты инженер-механик белгечлеге буенча тәмамлаган һәм бүгенге бәйрәмнең иң зур кунагы. Биредә белем алучы студентлар белән аралашып, аларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде һәм аралашу барышында президентыбыз үзе дә студент чагында Волгоградта трактор заводында җитештерү практикасын ничек узганын искә төшерде. Студентларга дөрес профессия сайлаганнарын тагын бер кат искәртеп үтте. Рөстәм Миңнеханов үзе укыган университет белән чын мәгънәсендә горурлана. Һәрбер җитәкче аның ниндидер бер яхшы һөнәре булырга тиеш. Әйтик менә мин төп минем образование инженерный. Шушы 70 ел вакыт эчендә институт агросәнәгать комплексы өчен 15 меңнән артык инженер әзерләгән. Хәзерге вакытта биредә 1500 студент белем ала. Аларны 52 укытучы укыта, шуларның 9-ы профессор һәм фәннәр докторы. Үзебездә һәм чит илләрдә танылган фәнни мәктәпләр формалашты һәм бик актив эшләп килә. Җегетләр профессиясе булуга карамастан, кызлардагын тартылалар, где-то примерно 10-15%. Чара барышында Татарстан дәүләт советы исеменнән институт укытучылары һәм хезмәткәрләрен мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. 100 ел медале белән Казан дәүләт аграр университеты ректораты каршындагы киңәшче Фәйзрахманов Җәүдәт Ибраһим улы бүләкләнде. Чыннан да биредә укытучыларның иңнәре. Безнең югары менә биналарда, уку биналарында чын үй обстановкасы шикелле җылы атмосфера. Институтның укыту лаборатория корпусында белем бирү процессын оештыру бүгенге көндә 61 махсуслаштырылган лабораторияләрдә һәм сыйныфларда алып барыла. Аудиторияләрнең берсендә Татарстан президенты үзенең укытучысы Фәрит Габделхәй улы Шафигуллин белән очрашты. Сезнең булында техник-экологический күрсәтә. Опережение зажигания, дозор. Я опережение зажигания, дозор контекста, бөтен хәтерлисез. Биредә белем алучы студентлар өчен үзләрен төрле яктан үстерергә бөтен мөмкинлекләр дә бар.
спорт буенча да бик алдынгы урыннарга алып бара. Толпар комплексында регби белән заниматься ителәләр. Белем бирү процессы авыл хуҗалыгы техникасын китереп тору һәм сервис хезмәт күрсәтү буенча махсуслашкан партнер предприятиеләр белән тыгыз бәйләнештә тора. Күп мөмкинлекләр бирә. Мин экономист булып та эшли алам, бухгалтер булып та эшли алам. Авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаган студентлар бер кайда да югалып калмас. Моны президентыбыз да ассызыклады. Иң мөһиме ныклы белем алу, ә моның өчен биредә мөмкинлекләр иң югары баскычта. Уку йортын тәмамлаган студентларның үз юлын тапмый калганнары юк әле. Лайыш районы Усат авылында полилингваль балалар бакчасы ачылды. Әлеге торак пунктында яңа мәктәпкәчә белем бирү йортын төзү бик мөһим карар. Усат Казан читендә урнашкан бистә. Шул рәвешле биредә актив рәвештә торак комплекслары төзелеп килә. Лайыш районында балалар бакчаларында урыннар җитмәү мәсьәләсе кискен тора иде. Күп кенә казанлылар башкаладан читтә торып, балаларын якындагы мәктәпкәчә белем бирү йортына йөртүгә өстенлек бирә. Ә хәзер исә миллионлы шәһәр Усатка тагын да якынлагач, бу проблема аеруча да актуаль. Инфраструктура үсешен тәэмин итү, белем бирүне уңайлы һәм үтемле итү районның өстенлекле бурычлары булып тора. Быел Усат авылын үз эшенә алган Столбище зонасында 2 спорт мәйданчыгы һәм балалар бакчасы ачылды. Киләсе елда яңа мәктәп ачылачак. Булар белән генә шикләнеп калмаячак. Усатта тулы бер полилингваль комплекс булдырырга планлаштыралар. Яңа балалар бакчасында хәбәрчебез Гөлфия Гыбайдуллина булып кайтты. Сегодня гости. К нам со всех сторон спешат, потому что мы сегодня открываем детский сад. Яхшы белсин рус телен һәм онытма үз телен, әле хәзерге заманда инглиз телен белүдә артык булмас. Kindergarten, kindergarten, toys, toys, toys. Kindergarten, kindergarten, girls and boys. Лайыш районының Усат торак пунктында демография иркүләм проекты кысаларында Smart Kids, ягъни акыллы сабыйлар күп телле балалар бакчасы ачылды. Биредә балалар татар, рус телләрен һәм инглиз телен тирәнтен үзләштерәчәкләр. Понятно же, что чем раньше ребенок начинает впитывать в себя все звуки, все... Аңлашыла бит инде, бала авазларны, мөмкинлекләрне, телләрнең үзенчәлекләрен никадәр иртә сеңдерсә, шул кадәр тиз ул телләргә ияләшәчәк тә. Шул рәвешле әлеге телләрдә тизрәк аралашып та китәчәк. Шуны исәптә тотарга кирәк. Сабыйлар вакытның күп өлешен балалар бакчасында уздыра. Биредәге режим моментлары да 3 телдә каралган. Бала моны кеше яшьтән үк үзенә сеңдерәчәк. Алга таба мәктәптә дә укырга җиңелрәк булачак. Бакчаның төп юнәлеше нейропсихологик алымнар кулланып эшләү. Бу исә физик тәрбия дәресләрендә дә чагыла. Вот уже первое занятие у нас сегодня, молодцы. Балалар бакчасында сөйләмендә тайпылышлары булган сабыйлар өчен махсус төркем бар. Бирегә балалар әти-әниләре белән йөри. Бакча әле ачылса гына да аның инде үз тарихы бар. Хәтта аңа багышланган безнең тарих стенды да булдырылган. Стендта төзелеш башланган моменттан алып истәлекле фотолар урын алган. Бакчаның махсус кунагы Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова ачылышта ясалган фотоларын да стендка куярга тәкъдим итте. Наши фотографии сегодняшние тоже я обязательно. Ачылыш тантанасы зур һәм иркен музыка залында дәвам итте. Балалар бакчасын тултыруга өлеш керткәннәргә район башлыгы Илдус Зарипов исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. Все получалось, каждый день, каждый час и каждую минуту. У всех у каждого. Спасибо. Акыллы сабыйлар бакчасы 260 балага исәпләнгән, биредә 14 төркем эшләп килә. Шуларның 6-сы яшь ярымнан 3 яшькә кадәрге сабыйлар, 7-се 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалар өчен. Бакчада махсус мультстудия дә бар. Балалар мультстудия дәресләрендә геройларны җанландырып, үзләре үк тавышландырачаклар да. Балалар бакчасы тулысынча әзер, барлык җиһазлар да кайтарылган. Для занятий татарским и английским у нас выделена специальная зона. Татар һәм инглиз телләрен өйрәнү өчен безнең махсус лингвистик зона булдырылды. Моннан тыш һәр бер төркемдә дә татар һәм инглиз телләрен өйрәнү почмагы бар. Лингвистик зона өчен татар һәм инглиз телләренә кагылышлы уенчыклар һәм методик әдәбият алынган. Безнең район өчен балалар бакчалары төзү, мәктәп төзү бик мөһим. Чөнки район шәһәр кырыенда булганга күрә, монда бик зур төзелешләр бара. Быел гына без 200 мең квадрат метр торак кертергә планлаштырабыз. Шуның өчен халык шәһәрдән монда күчә, монда яшиләр.
балалар саны арта. Пандемия шартларына карамастан илкүләм проектлар кысаларында барган эшчәнлек туктатылмады. Бу республикабызда демография проекты кысаларында ел башында планлаштырылып, төзелгән һәм инде төзелеш эшләре тәмамланып килүче 27 һәм әле төзелеп кенә килүче 2 балалар бакчасына да кагыла. Лаеш районында алга таба күп телле балалар бакчасы белән генә шикләнмичә, күп телле белем бирү комплексы да ачарга ниятлиләр. 4 ел өйдә утырган, аннары авылын коткарырга киткән Илья Муромец турындагы әкияттәге сыман. Әмма әлеге герой күршебез Башкортстаннан һәм ул әле бик яшь. Сүз кем турында бара? Бу хакта үзенең кызыклы тәнәфес сәхифәсендә Нияз Рахман сөйләп үтәр. Тонналап мәгълүмат арасыннан ул сезнең өчен атна саен мәгариф дөньясының иң кызыклыларын эзләп таба. Сәлем дуслар, күптән көтелгән каникуллар башланды бит, димәк, рәхәтләнеп ял итәргә һәм укуның икенче чиреге алдыннан көч җыю өчен бу менә дигән вакыт. Интернетта нинди яңалыклар барсын, бу хакта алдагы минутларда. Мәктәп укучылар яраткан язучылар исемлеген атый. Чираттагы сораштыру нәтиҗәләренә тукталып китик әле. Баксаң, 20% мәктәп укучысы Александр Пушкинны яраткан язучысы дип саный икән. Моңа язу стиле, сюжетлар тулылыгы, язмаларында су булмау һәм җиңел укулы кебек компонентлар керә. 22% сораштырылучы исә Пушкинның «Капитанская дочка», Дубровский һәм Евгений Онегин әсәрләре нык тәэсир калдырды дип белдерә. Икенче урында исә Бөек Британия язучысы Джоан Роулинг, аңа 6% укучы тавыш биргән. Бу әлбәттә Гарри Поттер фанатлары. Өченче баскычта укучылар фикеренчә Америка язучысы Рэй Брэдбери. Менә шулай тора бара чит ил вәкилләре Пушкинны да бу исемлектән кысырыклап чыгара гына күрмәсеннәр инде. Пушкин. Александр Сергеевич. А что от меня-то надо? Так, ты сегодня литературу прогулял? Ну, прогулял. Угу. Стихотворение мое не выучил. Не выучил. Так вот знай, пока не выучишь, я от тебя не отстану. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты. Бәйләү бәйләргә иратучы ират. Әйесез дөрес ишеттегез, ул Ростовның шәһәрендә яшәй, исеме Тимофей Сырыев. Ул балаларны чыннан да бәйләү бәйләргә өйрәтә икән. Әлеге укытучы яраткан шөгыле белән инде 11 ел мавыга үзе тарих укытучысы, ләкин бу эшендә ташламый. Тимофейның 4 баласы бар икән. 2 кызы һәм 2 малайы. Алар шулай ук баш киемнәре бәйли. Мин аларны махсус өйрәтмәдем, ләкин бәйләү балаларга җиңел бирелми ди ул. Ә бит баш киемнәре шактый матур килеп чыга. 4 ел буе өйдән чыкмаган Башкортстанда яшәүче Матвей исемле малай ана шундый сынау аша уза. Шунда ки ул 5 яшьтән бирле аллергия аркасында өйдә утырырга мәҗбүр була. Шул вакыт аралыгында ул яшеллеккә бары тик тәрәзәдән генә карый. Һәм менә ниһаять Матвей урамга чыга. Беренче эш итеп нәрсәгә тотына дисезме? Әлбәттә табигатьне сакларга. Малай алмагачлар, миләш, сирень утырта. Үзе яшәгән авылындагы чүплекләр белән көрәшкә тотына. Хәтта Матвей халыкны дөрес итеп чүпне аеру буенча махсус эш башларга җыена икән. Нәрсә дисең? Афәрин егет. Чтоб мое село было красивым и зеленым, а не поломанным, как вот это дерево. Запомните, все начинается с малого и заканчивается огромным. Балалар бакчасыннан кайшкан Мәскәүдә 3 яшьлек Максим исемле бу малайның гамәлен махсус камерлар төшереп алган. Шунсыз шаккаткыч кашканны ничек итеп тәрбиячеләр күрмәгән һәм туктатмаган 3 яшьлек малай хәтта күршедәге сәүдә үзәкләренең берсенә кадәр барып җитә. Вакытын бушка үткәрми, шопинг ясамый үзе, ләкин эскалаторларда рәхәтләнеп йөреп калырга була. Аның булай күңел ачуын күргән сак хезмәте вәкилләре башта малайның әти-әнисе кибетләрдә йөри дип уйлый. Хәтта тавыш көчәйткечтән эзләп карыйлар. Тик нәтиҗәсе генә булмый. Ахыр чиктә полициягә шалтыраталар. Бәхеткә малай тиз һәм вакытында табыла. Әлбәри автобуска утырып еракка ук китмәгән, эзләп таба алмаган булырлар иде үзен. Бүгенге менә шулар, киләсе атнада очрашырбыз. Сез инде социаль челтәрләрдә аккаунтларыбыз барлыгын хәтерлисездер. Керегез, видеоларны карагыз, комментарийлар калдырыгыз. Кешеләргә игелек кылганда сез беренче чиратта үзегез өчен игелек кыласыз дигән Бенджамин Франклин яхшы гамәл кешене чыннан да бәхетле итә. Киләсе очрашуларга кадәр